Кадерлі достар, бүгін біздің үшін шатлыклы, қуанычлы күн. Зарығып күткән көндір бұл, сағынып күткән көндір бұл, жиылып қардаш туғаннар бәйрәм еткән көндір бұл. Шыннан да, бұл болғаншық дүнияда біртік болып сибілген милләттәшләрнең менә бұлай очрашып, кайгы шатлыкларын уртаклашу бик гүзәл вакыйга. Без сезнең белән горурланабыз. Чөнки нинди генә авыр шартларда калсагыз да, сез милли гореф-гадәтләрен, газиз татар телен, динен онытмагансыз, саклый алгансыз. Рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, бүген матур җырлар сезнең күңелләрегезгә хуш килер дип ышанабыз. Бу җырлар сезгә бездән бүләк булсын. Рәхәтләнеп ял итегез. Сезне сәламли Татарстанның популяр җырчысы, халыкара конкурсы лауреаты Айдар Габдинов.
bağışlanıp gitken bizning ko'rnekli kompozitorimiz Rishtam Yaxinning Mustafa Nog'man she'rini yozgan jiri Kiyik qozlar gider. Жылы yolға Türkümleri bilen gelmirge Qazları şah əviz yalnızlar Sağılışır yedik kuşurge Qazları şah
Ülken iyilik mutluğa toprağa en güçlü nefer yaltınır Şul iken günüre Irak'tan kurbanla en güçlü Гомер буе халкым моңлы булган, кубызларын уйнап туймаган, күңелнең һәр чак нурлы булган, күзләрендә утлар уйнаган, карарманны сузып җырлаган ул, уйлары кара булмаган, биеклекне максат итү тавышлы, сәнгатьтә үз урынын тапкан популяр җырчыбыз, халыкара конкурсы лауреаты Резида Шарафиева. Yaşadık uzulan, hislerin uzulan, nice yıllar kötülük uzulan, indiler, salkın jiler, ıstım bilgen aramızda, yok aşklar var, yazmışımız uğurlanma. Sine vasıflara karşılarına ninşalarım eğer gelirsen Allah'ına dizilerinde kışıcılar sen geçirsen yukarı aşılama yazmışsınız uğurlama Sine
Hürmetli dostlarımız, indi әнегенә җырыбыз Гөлсинә Сабированың язмышым серләре дигән җыры булды. Инде сезнең игътибарыгызга газиз әнкәйләргә, әниләребезгә, әбиләргә багышланган җыр тәкъдим итәсем килә. Гөлсинә Сабирова сезләренә кичер әни. Yolgusuz ülkerken günlerin eşinde Ko'kraksiz ömrümden unutkanım eşinde Anneyim kişir olsam yine Kişir olsam yine Yıllar etken süzlerime